Түбән Нурлатның Ак әбисе. Сүз бу микрорайонның иң мөхтәрәм кешеләренең берсе тол хезмәтчәне Гәҗилә Зәйдулла кызы Ишниязова турында. Тормышы, бөтен яшәү рәвеше белән һәркемгә үрнәк булырлык ул. Гомере буе хезмәттә булган Гәҗилә апа бүген дә кул кушырып утыра торганнардан түгел. Аныкларына оек башлар да бәйли, җәен чүп утарга да булыша, кыш-кырт карарга да өлгерә. Бу көннәрдә Гәҗилә апага 80 яшь тула. Андагы кыйынлыклар, андагы ачлыклар бәбекегенә иманда. Асубы безгә ятим балаларга юга теу коян кварып коян башак җыеп калсак кына умачы орга зәрәк умашкын сыңаруш белән генә сала идек. Бәрәңге бар ие, котишма саллага шакир бәрәңгене 34 чәчә идем. Аяк белән кирәк белән казып балалар. Кеп кичкенә балалар беребез 7дә, беребез 9дә, беребез 11дә. Менә шулай кирәк белән казып, баштан казып чыга ягоннар чәчеп чыга идек. Итәгенә тутырып йөри, чиләкне күтәрелмәгәч. Үртни кичкенә сеңелем. Нене? Бәрәңгерлыгын, менә арттан аргытырга. Шундый еллар белән яшәдек. Гәҗилә апа белән аралашкан сайын аның күңел байлыгына, рух ныклыгына, тормышны яратып яшәүенә сакланасың. Нинди генә авырлыклар аның башыннан үтмәгән югыйсә, кыенлыкларны күп күрсә дә күңел көрлеген югалтмаган ул. Хәтер сандыгында барысы да бүгенгедәй яңарып тора аның. Әнисен иртә югалта Гәҗилә апа. Әтисе Зәйдулла ага сугыштан яраланып кайта. Озак та үтми 5 баланы ятим калдырып якты дөньядан бакыйлыкка күчә ул. Үзе дә ата-ана назына сусаган кыз барысына да түзә, туганнарын аякка бастыру өчен тырыша. Бишәү калды гәни белән әтидән. Ятим үстек менә шулай. Кеше келдермик дип инде. Ана шул сеңелләремә әтеп чыгара идем бәбекем. Уммам, әгәр йоткачык кышкырып килә күрмәгез, әгәр кышкырып сөйләшә күрмәгез, бездә тәртипсез Зәйдулланың балалары дип әтә күрмәсеннәр, бездән килә күрмәсеннәр. Ечик кашлай итәләр дә инде бәбекәйләрем. Ул безгә тәртип өйрәтте. Ул безгә эш өйрәтте. Ул безне якты юлга чыгарды. Үзе иң баштан Коръән укырга өйрәнде. Үзе үз теләге белән, үзе хәрефләр өйрәнеп, аның артыннан без дә өйрәндек. Гомере буе хуҗалыкта хезмәт куя Гәҗилә апа. Шигендерен дә үстерә, терлекчелектә бозауларда карый. Хезмәтне яратудан бүген дә бизмәгән әле ул. Оныкларына җылы уек башлар бәйли. Җәй җитте исә бакчада, ишек алдында бер чүп үләнне дә калдырмый икән. Гәҗилә апаның үзенең кул кушырып утырып торасы килмәүдән бу. Җәен иң чиста бакча безнеке диләр. Улы улы Нурислам белән килене Мөнәввәрә. Гәҗилә апа үзе гомер кичергән төп йорт нигезендә, улы улы һәм яраткан килене тәрбиясендә гомер кичерә. 80 яшьлек әбекәйнең урыны түрдә монда. Инде үзләре дә өлкәнәеп барсалар да, әниләре сүзен тыңлап, аның киңәшен тотып яши Ишниязовлар. Алладан сораганнарым бөтен хәрефем кабул булды бәбекәем. Газиз балаларыма тәүфик бир. Шул карый көнемдә Раббим Аллаһу Тәгалә күтишмәсә күрсәм иде, ризык заты, бәхет заты дип әйтем. Шуны чиксез шәкер менә минем җәннәт кебек. Yani bizden derslikке öğretti, hizmetçi işlerine öğrettiğinde işlegen malının temin tatıp başarıla öğretti. 1975 yılına kilim bulup düştüm indi. Eti ihsan eden de eti bilen beni üst kızları gibi karşı aldılar indi. Bizim yani bir ungan kişi diktirmeyin ol. Uranda öçüpke kadar oldu. Cem yaşıl bizden tiracağımız. Bir demlet dilli ol. Yani şu sıfatlarını özüm alırga tırışam indi. Әниемнен көп эшләрне өйрәнеп үстем. Барысын да өйрәтте. Әни дип дәшәсем килә. Әниемнең яшәгымны искә төшереп, кочагына сыйнасым килә. Бүген мин иң бәхетле ана, зур әни дип кабатларга ярата Гәҗилә апа. Әлеге сүзләрдә чын хакыйкать ята. Тормыш иптәше Шәрифулла белән 4 бала тәрбияләп үстерә алар. Шәрифулла ага үзе дә гомер буе тимер юлда эшләп лаеклы ялга чыга. Гомер күзләрен пар канатсыз каршылый Гәҗилә апа. Шәрифулла аганың вафатына да 7 ел. Кайгы ялгызы гына килми бит. Икенче улы Насибулланы югалту кайгысында кичерә ана. Бер кашада Ката бәрелеп кышкырмайды, ашуланмайды үзне. Бик ката тәртип булсак кына зәрек җиңелчә генә ашуланайды инде. Булай һәр вакытта хезмәт сиргә өйрәтте, эшләргә өйрәтте. Без анарга һәрберебез рәхмәтле. Алладан сорайдым инде, сораганнарымны ялап сораганнарым бер Аллам кабул кылды, бәбекәем. Бер Аллам, хоть карылыгыбызга бир инде ризык. Карылыгыбызга бир инде хоть Раббим бәхет тәүфик, исәнлек, саулыклар белән
Деп, Алладан сырый-сырый, әлхамдулилlah шакир. Келдім коненам 7 ел ауырып отырды, аяклары қайды шашып. Әйме, мен аны көтеріп бердім. Ғәжилә апа күңел төшенкелегенә бирешә торганнардан түгел. Авыр тормыш юлы үттем дип буйыгып, узганнарга уфтанып утырмый. 10 оныгы, 15 оныкчыгына карап сөенеп яши ул. Төп нигезнең яме булып, туганнарының кадер-хөрмәтен туеп, балаларының тәүфиклыгына шөкрана кылып, оныкларының уңышларына куанып, дөньяларга иминлек теләп, күркәм гомер кичерә Ғәжилә апа. Игелекле, шәфкатьле кеше генә чын мәгънәсендә бәхетле була һәм башкаларны да бәхетле итә ала шул. Ғәжилә апа шундыйлардан.